Чираттагы котлау сәламебез кабат зур чиркли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликова Лилия Әббәс кызы каршылый. Аны матур бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Наилә, әтисе Әббәс, сеңлесе Мәдинә котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. 1989 елның 27 ноябрендә гаиләдә беренче гүзәл шәшкәбез булып татлык алмабыз, балабыз Лилия туды. Шәшкәдәй гүзәл булгангамы аңа исем дә Лилия дип сайладык. Ул бала чактан ук бик тырыш булып үсте. Мәктәптә дә яратып укып, медальгә тәмамлады. Без аны моңлы тавышлы сандугач дип атый идек, чөнки ул бик матур җырлый. Өстәвенә аның нык яратып тегүе, бәйләве кечкенәдән ук күренде. Мәктәпне тәмамлап ул Пенза дәүләт университетына укырга керде һәм анда үзенең булачак тормыш иптәше белән танышып, бәхетләрен, ике игезәк кызларын дөньяга тудырдылар. Декретта утырганда да ул тик тормады. Кашлар ясаучыга укып, шуның белән өйдә шөгыльләнергә тотынды. Аның уңай сыйфатларын санап та бетергесез. Ул гаиләсендә хөрмәт ителгән, яратылган хатын, газиз ана булып тора. Безнең өчен җаныбызны өзгән татлы балабыз да җан сердәшем апам булып яши. Кадерле кешебез, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, иң изге теләкләребезне ирештерергә. Сыкланырлык гомер юлы узып, саулыгың какшамыйча яшә. Балаларыңның игелекләрен күреп гомер кичер. Бәхетең ашсын, ташсын, шатлык сөенечләрең мулдан агылып килсен. Гаиләңдә гомер буе тынычлык тантана итсен. Җан юлдашың белән сөелеп яшәгез. Эшеңдә бары уңышлар көтсен. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт дигәннәре сезне зинһар уратып узсын. Без сине бик нык яратабыз, балакайыбыз. Лилиябез шәшкә булып матур гомер кичерә. Безгә көн сайын тик шатлык, сөенечләр китерә. Кызларда кошлар язмышы. Үсеп җиткәч очты ул. Анардан да уңганрак хатын-кыз да юктыр шул. Берсе кояш, берсе айдай туды игезәк кызлар. Бүген тормышы күгендә алар якты йолдызлар. Нинди эшкә тотынса да, бар да хәленнән килә. Лилиямның елмаюы яшәүләргә дәрт бирә. Котлы булсын бәйрәмнәрең, бездән бар изге теләк. Сайлап алган җырыбыз да булсын сиңа зур бүләк. Кадерле Лилия Әббәсовна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Көнеңе бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык тақайды да бу икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
Тормыш yollarında bik köp köç kirek Yürektegi jırını jirge taratıp Jırlıyım senin için seni yaratıp Günelene şatlık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Siңа avır çaklarda Günelene şatlık olsun Bäxtlerine yakınlardan Cın dostlarını terek olsun Siңа avır çaklarda Туган көнің бүген түрлі бүләкләр Чыны күңелдән чыккан матур теләкләр Шатлык та кайгыда булыйк без бергә Айырмасын язмыш безне гомергә Күңелеңә шатлык тулсын бәхетләрне якынлардан Чын дусларыңа терек булсын Сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетләрне якынлардан Чын дусларыңа терек булсын Сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетләрне якынлардан Чын дусларыңа терек булсын Сиңа авыр чакларда Күңелеңә шатлык тулсын бәхетләрне якынлардан Чын дусларыңа терек булсын Сиңа авыр чакларда